Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатухум. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә, ризалыгында булырга һәрберебезгә дә насип әйләсен. Аллаһ Тәгалә Коръәни аятләрдә бик күп җирдә мин сезгә якынмын дип безгә искә төшерә. Һәм аятларның берсендә, Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә махсус шунарга игътибар итә. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Эй Мухаммад, әгәр дә синнән сорасалар, Аллаһ Тәгалә каясың ул? Йыракмы? Яки янәшәме? Кая микән ул дип сорау бирүчеләр булса, җавап кайтараларга. Әйт аларга, Аллаһ Тәгалә бик якын безгә. Якын һәм дугаларыбызны, теләкләребезне кабул итүче. Аллаһ Тәгалә һәрберебезне якын күрә. Хәтта башка аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин сезгә шундый якынмын, хәтта мин хаблил варид" дип Коръәндә килә, ягъни кешенең асыл кан тамырыннан да якынрак. Ул кан китерә торган тамыр булмаса, иң сагында бөтенләй кеше юк дәрәҗәдә, ягъни үле хәлдә булачак дигән сүз. Аллаһ Тәгаләдән тош кеше шин хакыйкый рәвештә азат хәлендә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мул хәлдә, ике дөнья бәхетендә булырга авыр буланырга. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә аның белән янәшә булмаса. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә һәрберебезгә якын һәм без аны якын күргән саен Аллаһ Тәгалә безгә тагында якыная. Чөнки хадистә әйтелә: "Сез миңа таба бер адым ясасагыз, мин сезнең каршыгызга барырмын" дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Әгәр дә сез каршыма изгелекләрнең күбәюе белән, шин ихлас күңелдән амәл гыйбадәттә булуыгыз белән адымнарыгызны күбәйтсәгез, ягъни якынаю юлында даими булсагыз, барсагыз минем каршыма, мин сезнең каршыгызга шабырмын дип Аллаһ Тәгалә безгә игътибар итә һәм шундый күркәм бер мәгълүмат җиткезә. Аллаһ Тәгалә безгә якын. Һәм шушы якынлык турында килгән аятлар, кутси хадислар һәм гомумән хадисләрдә, динебездә килгән мәгълүматларны дөрес, тулайрак аңлар өчен бер кыска гына тормыш вакыйгасын, риваятны сөйләп китәсем килә. Бер ата, аның бик күп балалары була, һәм иң олысы малай, ул малайның батырлык дигән сыйфаты юк дигән дәрәҗәдә икәнлеген аңлагач, туктале батырлыгын күбәйтим, батыр булсын, шин ирад булсын дип теләп, малайы белән, олы малайы белән урманга юнәләләр. Урманга килеп, урманда җөреп, иң сагында кайтырга вакыт килеп җиткәч, атасы кесәсеннән бер яулыгын алып, малайның күз тирәсендә бәйләп куя, агач астында утырта да әйтә: "Улым, хәзер мин сине төне буена шушы урманда бәйләнгән күзләрең белән калдырачакмын. Һәм әгәр дә шушы күзләрне каплап тора торган яулыкны салмасан, берәр җиргә качмасан, чапмасан, мине иртәнге вакытта шушы агач астында көтеп торсан, син шин хакыйкый батыр, шин ирад дип әйтә ала торган хәлдә буласың. Әгәр дә качсан, куркып китсән, мин сиңа ышана алмам, син батыр түгел икәнлеген дигән нәтиҗәгә киләчәкмен" дип әйтеп куя. Әлбәттә, бу бик озын һәм куркыныч төн булды дип әйтсәк тә, бер нәрсә дә әйтмәгән кебек булып саналыр. Бу иң озын, иң куркыныч,
иң зур сынаулар белән бәйле булган төн дәрәҗәсендә бик куркыныч төн халәтендә уза ул егет өчен. Ул төннең бер кашан да бетмәячәк дигән фикерләргә дә килеп карады. Инде берничә мәртә белән торып басып качырга да булды. Әмма дә ләкин үзен кулына алып, тукта әле, әтигә вәгъдә бирдем. Моннан кузгалмам, китмәм, качмам, батырлыгымны күрсәтермен дип вәгъдә бирдем бит дип, үз-үзенә хуҗа була алып, бүреләрнең тавышларына да шытыр-шытыр килгән төрле куркыныч тавышларга да бирелмичә дугалар кылып, агач астында иртәнге таң вакытына хәтле утыра. Иртәнге вакытта әтисе килә, улын кочаклый, әй Аллага шөкер, ышанычым бар икән сиңа, шын ират икән син, субханалла дип әйтеп куя, һәм малайы белән авылга таба юл тоталар. Юлда сөйләшмичә баралар. Авылга кергән вакытта малай атасыннан сорау бирә. Әти, дөресен әйт әле. Син мине шул хәтле яратмыйсыңмы? Син мине шул хәтле начар күрәсеңме? Әгәр дә мин шунда агач астында үлеп китсәм, яки берәр бүре килеп мине ашаса, яки һөҗүм итсә, берәр барлык, берәр хайван миңа һөҗүм итеп мине үтерсә шунда, шунардан куркмадыңмы дип сорау бирә. Ата кеше юк ди. Куркмаганмын. Куркмадым улым ди. Ни өчен? Чөнки мин агачның икенче ягында, ягъни синең артыңда, агачның артында утырдым сине саклап. Бүрене дә һәм башка хайваннарны да сиңа китертмәдем, сине саклап тордым. Әмма дә ләкин бер әйберне әйтәсем килә дип әйтә әтисе. Бел шуны, нихәтле мин сине яратсам да, нихәтле әниең, бабаң, әбиең, якыннарын, дусларын сине яратсалар да, бел, шундый мизгелләр булгалый тормыш юлында. Беребез дә сиңа ярдәм итә алмабыз. Иллә дә мәгәр Аллаһ Тәгаләдән гайри. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән башка берсе дә сиңа ярдәм итә алмас. Һәм әгәр дә син Аллаһ Тәгалә кушканнары белән яшәсәң, менә минем алдында биргән вәгъдәләреңне үтәгән кебек, мин сине саклаган кебек, Аллаһ Тәгалә каршында бирелгән вәгъдәләреңә тугры булсан, Аллаһ Тәгалә каршында иманлы килеш, изгелектә, игелектә тормышларыңны мул кылсан, Аллаһ Тәгалә күрмәгән һәм күргән начарлыклардан сине саклап торыр. Күренгән һәм күренмәгән бәхет, сәгадәт юлларын ачып торыр. Аллаһ Тәгалә мин синең белән янәшә якын булган кебек, Аллаһ Тәгалә дә синең белән янәшә якын булыр. Шуны онытма. Шушы сүзләр малайның күңеленә шул хәтле урынлы булды. Малай бөтенләй башка хәлдә инде өенә кайтып җитте. Һәм нәрсә генә булса да тормыш юлында ул белде. Аллаһ Тәгалә аны ялгызын калдырмый. Иң караңгы төндә, иң караңгы урынында Аллаһ Тәгалә тарафыннан килгән нур аның тормышын яктыртып тора икәнлеген онытмады һәм Аллаһ Тәгаләгә изгелектә, игелектә булып, батырлык белән, тәвәккәл белән, Аллаһ Тәгалә белән бәрабәр матур мөгамәләдә тормышын дәвам итте. Шушы риваяттәге булган хәл ул һәрберебезгә бер дәрес. Без әгәр дә Аллаһ Тәгалә белән матур мөгамәләдә, Аллаһ Тәгалә белән элемтәдә булсак, ул вакытта ул иң күркәм элемтә. Хадистә килә, әгәр дә җир йөзендә булган бөтен кешеләр сезгә каршы булсалар, әгәр дә сезгә һөҗүм итәргә теләсәләр, алар сезгә
бер нинди дә начарлык эшли алмаслар, әгәр дә Аллаһ Тәгалә сезнең белән бәрабәр, сезнең белән янәшә, күңелегездә, тормышыгызда, калбыгызда булса. Әгәр дә бөтен җир йөзендә булган кешеләр сезне бик каты яратсалар, сезне күркәм тотсалар, сезне бик якын күреп, сезгә ярдәм итәргә тырышсалар, әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләгә каршы булсагыз, бересе дә сезне коткара алмас Аллаһ Тәгаләнең җәзасыннан. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисләрен берсендә әйтә: Аллаһ Тәгалә белән илемтәдә булыгыз, матур мөгамәләдә булыгыз. Һәм әгәр дә без Аллаһ Тәгаләне күркәм, якын күрсәк, яратсак, Аллаһ Тәгалә безне тагын да күбрәк ярата. Кутси хадисендә шундый хәбәр килә, күркәм хәбәр. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламның Кутси хадисендә әйтелә: Инна инда занни абди би. Шуннан да бәндәләрем миңа карата. Аллаһ Тәгалә әйтә: якын булсалар, мине күркәм күрсәләр, мин дә аларга якын булырмын, аларны якын күрермем, аларга ярдәм кулым белән ярдәм итеп торырмын. Көтмәгән, күрмәгән җирдән аларга юллар ачып торырмын. Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе һәрберебезгә, безнең белән мөгамәлә нинди хәлдә булса, менә без Аллаһ Тәгалә ни хәтле яратсак та, Аллаһ Тәгалә безне тагын да күбрәк ярата. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләдән качсак, Аллаһ Тәгаләдән ярагайта торган гамәлләр, ул Аллаһ Тәгалә тыйган гамәлләр. Аллаһ Тәгалә яратмаган, тыйган харам гамәлләр. Әгәр дә без аларны үтибез икән, без адым-адым Аллаһ Тәгаләдән ярагаябыз. Һәм иң хәтәр нәрсә шул, әгәр дә без ярагайып, Аллаһ Тәгаләдән качып, иң сагында Аллаһ Тәгаләгә алып бара торган юлны югалтсак, иң куркыныч нәрсә шул. Көннәрдән бер көнне кичкенә балам урамга ишек алдына чыккан иде. Шунда матур гына уйнап утырды. Бакча буенча су сибеп җиргән вакытта арада бер заман хатын шауып килде дә: "Бала каясын?" дип сорау бирде. Шунда ишек төбендә, капка төбендә уйнап ята. Капка төбенә чыктым, бала юк анда дип җавап кайтарды. Шул мизгелдә капка төбенә шауып чыктык. Капка алдында да карадык, бала юк, юкка чыкты. Уңга чаптык, сулга чаптык, кичкенә бала, өйдә юк, капка ачык, кайдыр китте. Кая киткәнен беребез дә белми. Күрше урамнарда да чабып, эзләп җиргән арада берничә урам узгач, карыйбыз, урам уртасында бала үкереп, җылап, курку хәлендә басып тора икәнлеген таптык. Тизрәк чабып, күкрәгебезгә кочаклап тынычландырдык һәм сорау бирдек: "Нишләп монда качтың? Нишләп идән качып киттең соң?" дип, матур гына җайлап сорау бирдек. Бала әйтте: "Гомергә беренче мәртәбә белән күбәләк күрдем" ди. Матур күбәләк, бизәкле. Ул күбәләкне якынрак карыйм әле дип, күбәләк янына бер адым ясадым, күбәләк оча башлады. Капка алдына очып китте. Тагын да карыйм әле дип, күбәләк артыннан адым, тукта әле карыйм әле дип, күбәләкнең матурлыгына кызыгып, үзе дә сизмичә берничә урам шулай артыннан ияреп, чабып барды. Аннарысын күбәләк күкләргә, офыкларга менеп очып китте. Шул арада як-якка карады бала, кая эләккәнен, кая булганын һәм ничек өйгә кайтырга кирәк икәнлеген, юлын да югалтты икәнлеген аңлагач, үкереп елый башлады. Аллаһка шөкер, бала табылды. Аллаһка шөкер, үз өенә кайтты. Менә һәрбер җан иясе, хөрмәтле җәмәгать, кайвакыт бу дөньяның бизәкләренә,
Шайтан бит һәрберебезгә дөньяны бизәп куя, матурлатып куя, ялтырап тора бит ул дөнья, кызыктыра. Без туктале якынрак карыйм әле. Карале, субханалла, бигрәк матур, карале нинди әллә нинди ләззәтләр бар бит дип. Артыннан, адым артыннан адым. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләдән качып, дөньяга, дөнья артыннан, аның матурлыгына, шайтан юлыннан китсәк, иң соңында иң хәтәр нәтиҗәләрен берсе, ул Аллаһ Тәгаләгә кайту юлын югалтырга һәм иң соңында бөтенләй Аллаһ Тәгалә каршында, Аллаһ Тәгалә нурыннан китеп кайту юлын тапмасак, иң хәтәр нәрсә шул. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам Аллаһ Тәгаләгә кайту юлларын безгә өйрәтә. Тәүбә дугалары, әстәгъфируллаһ мәсәлән. Шул ук мизгелдә тәүбә намазлары, гамәл гыйбадәтләр, намаз үзенә бер төрле Аллаһ Тәгалә белән, Аллаһ Тәгаләгә элемтә буларак, Аллаһ Тәгалә белән элемтәне ныгыта торган изге гамәл гыйбадәтләрдән булып санала. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, изгелек сайын без Аллаһ Тәгаләгә адым-адым якынаябыз. Гынах сайын адым-адым ерагаябыз. Һәм гади тел белән әйткәндә, иң соңында кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә үлчи. Ничә адым кеше Аллаһ Тәгаләгә адым-адым якынаю юлында булды, һәм ничә адым Аллаһ Тәгаләдән ерагаю юлында булды. Иң соңында үлчиләр, кем күбрәк якынайды яки ерагайды икәнлеген. Бу гади тел белән әйткәндә. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә якын. Һәм Аллаһ Тәгалә һәрберебезне ярата икәнлеген онытмасак иде. Көннәрдән бер көнне Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам Мәдинә шәһәре буенча барганда, кинәт кенә куркыныч бер каты тавыш ишетә. Ул тавышны ишеткән Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламга каршы бер ханым да була. Ул ханымның кулында кечкенә генә нарасы, сабый бала була. Тавышның каян килгән икәнлеген аңламагач, ул ханым кочагына баласын кысып куя. Балага зыян китермәсен. Үз гәүдәсе белән каплап куярга һәм баланы шуның белән иминлектә калдырырга тырышты. Шушы халәтне Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам күреп, ул ханымга сорау бирә. Берәр начарлык телисеңме үз балаңа? Юк, я Расулуллах. Хәтта үземне курбан итәргә дә әзермен, баланы саклар өчен, дип җавап кайтара. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтеп куя. Чыннан да Аллаһ Тәгалә синнән дә катырак мәхәббәт белән, синнән дә көчлерәк мәхәббәт белән һәрбер кешене, һәрбер бәндәне яратадыр ки. Һәм һәрберебезгә бәхетле булып, ике дөнья бәхетенә ирешүен тели. Хөрмәтле җәмәгать, онытмыйк, Аллаһ Тәгалә якын. Аллаһ Тәгалә һәрберебезне ярата икәнлеген. Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган гамәл гыйбадәтләр белән, изге гамәлләр белән тормышыбызны мул кылып, мәңгелек бәхеткә, бу дөньяда да бәхетле булып, ахирәт дөньясында да бәхетле булып яшәргә һәрберебезгә дә насип әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.